Галимова Гүлназ, Габдулла Тукай, кышкы киш. Кызык сезгә яшь балалар кышкы киштә. Җылы өйдә утырасыз, якын мичкә. Утырасыз рәхәтләнеп, төзелешеп. Шатлык сезгә, уңайсызлык килми һич тә. Һичкайсыгыз таныш түгел хәсрәт берлә. Утыргансыз матур гына, рәт-рәт берлә. Кышкы кичнең озынлыгын сизмисез дә. Әнкәгезнең сөйләгәне әкият берлә. Тышта иссен ачы җилләр, туссын карлар, өй түбәсе саламнары килсен тармар. Суыклыктан очар кошлар оча алмасын. Сезнең урын җылы, ни кайгы бар. Төшсен ләкин исегезгә кайсы вакыт. Һәркемгә дә бирелмәгән мондый бәхет. Ятим калган сабыйлар бар, бәхетсезләр. Ата-анасы вафат, җирсез һәм йортсызлар. Мондый кышкы кичтә сыгыныр урыннары аларның юк. Эше бите, борыннары. Үлми калса яхшы алар салкынлыктан. Кайберсенең шуннан була үлемнәре. Очрый калса сезгә шушындый ярлылар, яшьле күзле, моңланганнар, бәзарлылар. Яшь балалар, аларны сез яратыгыз, җылы сүзләр әйтеп, сөеп юатыгыз.